Hayırlı kеш efirde yanılıklar studiyada мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Басу қырлар yozны күте, район қожалықлары yozғы қырышларына әзір. Шигелерде, бейлилерде, өлкәннәр арасында қол эшләре бәйгесе җиңүчеләре бүләкләнде. Театр ул тормыш район театр фестивалена йомғак ясалды. Хәзер әлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Август Муслим агрофирмасының Муслим районында 31725 гектар чәчүлек җире бар. 2021 елда хуҗалык 16419 гектарда бер төрле кузаклы культуралар, 12800 гектарда техник культуралар үстерде. Быел бер төрле культураларны 14657 гектарда чәчәргә планлаштырыла. Бер төрле культураларның орлыгын да үзләре әзерлиләр. Тәҗрибәләр үткәрү өчен сатып та алабыз ди хуҗалык җитәкчелеге. Агрофирманың язгы кырышларына әзерлеге һәм гомумән шәнлеге турында алдагы сюжетта. Август Муслим агрофирмасының районда 31725 гектар чәчүлек җире бар. Узган ел хуҗалык 16419 гектарда бер төрле кузаклы культуралар, 12800 гектарда техник культуралар үстергән. Быел бер төрле культураларны 14657 гектарда чәчәргә планлаштыралар. Мы сеем 52 тысячи гектар. Август Муслим это в 3 районах: Мензелинский, Муслимовский и Азнакаевский. Но самое главное, конечно, Муслимовский. Вот, в принципе, есть структура посевных площадей, мы все ее разработали, сейчас завозятся ресурсы все, минеральное питание, средства защиты растений, немножко техники еще покупаем, так что, в общем, полностью считаем, что готовы на 100%. Августлар тулайым яңа заманча техника куллана. Узган ел гына да 200 миллион сумлык техника алганнар. Быел тагын 110 миллион сумга техника алырга планлаштырыла. Көнбагыш урып җыю өчен яңа урышлар кайткан инде. Язгы кырышларына техника тулысынча әзер ди белгечләр. На сегодняшний день по энергонасыщенным тракторам ремонт, можно сказать, закончен, проведены ТО, кое-что по мелочи осталось. Они готовы. Сейчас большой упор делаем на самоходные опрыскиватели, отремонтировать, запчасти все закуплены тоже. Сейчас уже с погодными условиями более-менее потеплее станет, начнем приступать к посевным комплексам, к ремонту. То, что находится на улице, что невозможно в помещение загнать. Агрофирманың урәзмәт сөтчелек комплексында бүген 2784 мөгезле ретерлек тәрбияләнә. Шуларның 1510-сы савым сыерлары. Алар көн сайын 38 тонна сөт бирә. Комплексның икенче чираты сафка басу тагын 38 кешене эшли итү мөмкинлеген бирәчәк. Вторая большая задача – это запустить вторую очередь муслимовского комплекса, разметь его в полную силу. Сейчас уже завезли туда нетелей. Буквально вот эти дни, наверное, наладка идет карусели, и, соответственно, в полный рост будет работать, и будет 2000 дойных у нас к концу года ожидаем. Шушы көннәрдә Август Муслим агрофирмасының яңа офисы ачылды. Ул агрофирманың техника паркы территориясында урнашкан. Офисның ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин һәм Август агро җәмгыяте генераль директоры Айдар Галәветдинов катнашты. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Туган агрофирмасында да язгы кырышларына әзерлек бара. Механизаторлар техника ремонтлы, запас частьләр белән бер рәттән яңа агрегатлар да кайтарыла. Ашлама туплауда дәвам итә. Толырак Лилия Шәймиева репортажында. Туган агрофирмасында техника ремонты төгәлләнү алдында агрофирманың 40 дәнә тракторы бар. Шуның 10-сы югары куәткә ия. Март башында Класс Ксерион маркалы тагын 2 дәнә трактор кайтуы көтелә. Барлык чәчү мәйданы инде безнең 14968 гектар була. Һәм инде яңа культура буларак быел инде шул сояны кертәбез. Калган культураларда әллә үзгәреш юк. Техник культуралар да каралган. Сояны инде без карыйбыз. Безгә хәзер бүгенге көндә как предшественник зимой культурага кирәк. Февраль башында агрофирмага киң алымлы 3 тырма агрегаты да кайткан иде. Техник культуралар өчен алынган Тайлер Мастер Культейн туган яклылар җирлектәге Агромастер җитештерү компаниясеннән сатып алган. Быел агрофирма басуларда 860 гектар мәйданда карда тотты. Бу эшне алдагы ел уңышы өчен бик мөһим ди җитәкчелек. Карты туйны ул элекеге безнең бабайлардан калган усул инде. Без аны кулланырга тырыштык. Шуңа күрә бу елны шул кар ятмый торганрак җирләрдә сайлап алып шул басуларны шунда шул эшне башкарып чыктык. 860 гектар мәйданда. Моның инде файдасын күрербез дип уйлыйбыз. Техника ремонтына килгәндә запас частьләр белән проблемалар юк. Механизаторлар үзләре егәрлесе техниканың төзәтәсе җирләрен төзәтеп майлап куйган инде. Мен инде агрофирма яралганнан бирле шунда югарта мастерскойда, центральный мастерскойда, зав мастерской булып эшлим. Һәр елны
техникаларны брендикләп, ремонтлап, мастерская аркылы үткәреп чыгарабыз. Быелгы елны да хәзер инде тагылма кораллар ремонтланып битеп, тракторларны ремонтлап битереп киләбез. Агрофирмада Марсель Утаганов тракторын беренче ярдәм булып сафка куйган. Уңган комбайнчы быелгы шәшүдә дә сынатырга уйламый. Быел барлык шәшү 14968 гектар мәйданны биләр дип көтелә. Ömür boyu şu tübekte işledim indi. Başta şoför bulup, ondan mexanizatör bulup. Mına şulay her yılını özümüzün texnikalarını yazgışka, əzərlərə bula bir qat sütüp, ərətləb çıgarabız indi. Tarışabız. Yazgışını üzüksüz başqarıb çıgarğa nişikdə. Туганьяк агрофирмасының комбайннары елда Шоллы икмәге җәмгыяте базасында техник карау үтә. Язгы шәшүгә килгәндә агрофирма җитәкчелеге бу мөһим компания үз вакытында башкарылыр дип хәбәр итә. Басуларга кертү өчен ашламада кайта башлаган. Лилия Шаймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Яз үзен сиздерә. Тиздән җирлегебездә төзелеш ремонт эшләре дә башланыр. Быел кайсы объектларга ремонт керә, нинди төзелешләр көтелә? Әлеге сорауларга җавап халдагы сюжетта. Күп фатирлы йортларга капиталь ремонт программасы ярдәмендә Вахитов урамында күп фатирлы 11, 13, 25 йортларда фасад эшләнәчәк. Бик матур хаталар, конечно. Бу йортларның да менә тышланса бик матур булыр кешеләргә яшәү өчен бүтән мөмкинлекләр тудырылган. Хәзер чүп савытлары да булдырылды. Мөслим хуҗалыгы төзелеш оешмасы узган ел Банык урамында күп фатирлы йорт төзелешен башлады. Төзелеш эшләрен оешма җитәкчелеге быел төгәлләргә вәгъдә итә. 18 фатирлы йорттан фатирлар социаль найм буенча биреләчәк. Елдан ел фатирларга ихтыяҗ күбәеп бара. Шул исәптән без менә тагын бер 18 квартиралы, 3 этажлы дом башладык. Алла дәрсә 2022 елның 4 кварталында тапшырырга дип планлаштырабыз. Бүгенге көндә Мөслимнең Карлыгач балалар бакчасы янында шулай ук йорт күтәрелеп килә. Әлеге объект Татарстан Республикасы Дәүләт торак фонды программасы буенча төзелә. Газ белән тәэмин итү программасы кысаларында Мөслимнең яңа микрорайондагы урамнарга газ кертү дәвам итәчәк. Мөслимнең 1-нче, 2-нче, 3-нче урамнарына асфальт салыныр дип планлаштырыла. Лилия Шаймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне. Бәйрәм уңаеннан район мәдәният йортында тантаналы чара узды. Мәдәният йортында алма төшәрлектә урын юк иде. Халык мәдәни чараларга сусаганмы, әллә башка сәбәбе бармы? Бәйрәмнән безнең репортаж. Район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин ир-егетләрне бәйрәм белән котлады. Әфганстанда хәрби бурычларын үтәүгә 30 ел тулу уңаеннан Данил Госмановка һәм Николай Николаевка юбилей медальләре тапшырылды. Россия армиясына, авиациясына һәм флотына ирекле ярдәм күрсәтү җәмгыятенең 95 еллыгы уңаеннан Шәрипҗан Мәрдәншин һәм Айдар Шаймөхәммәтов юбилей медале һәм рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Үйдән киткән чагында 67 килоем, армиядан кайткан чагында 72 килога әйләндем. Солдатның карабылай боткасы режим белән ашату, физзарядкалар, неләр, физкультура белән шөгыльләнүләр бөтенесенең дә файдасы булгандыр. Первое в голову приходит выдержать эти 2 непростых года, выжить любой ценой, как бы, и вернуться домой к родным. Армейские годы вспоминаю с теплотой, хоть была опасность, всякие моменты были, но с теплотой, о друзьях, с которыми сейчас дружбу поддерживаем, находим друг друга, общаемся. Бәйрәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Хәрби тематикага да җырлар аз булмады. Мәдәният хезмәткәрләре арасында хәрби хезмәттә булган егетләр аз түгел. Хезмәт иткән вакытларын егетләрнең һәркайсы җылы сүзләр белән искә алды. Иң беренче армия дигәндә, ул да булса инде подъем. Менә без бит инде армиядан катле, теге кимничек җоклы бит инде, шулай бит. Дуслар табасың. Сослуживцы, дуслар табасың. Һәм нәрсәкә әйтәсе килә, кемнәр служитмәгән, служуга барыгыз. Армия ул тормыш мәктәбе, ул сине бүтән яклап тәрбияли, шуңа күрә дә барыгыз. Һәрбер егет ватанны сакларга тиеш һәм үзенең дәүләт аша, дәүләт алдында үзенең бурычын үтәргә тиеш дип уйлыйм. Барлык мөселманнарны шушы матур бәйрәм белән мин тәбрик итәм. Ватанны саклаучылар көне белән. Барыбызга да аяз күп йөзләре телим. Сугышлар булмасын. Һәр вакытны шулай матур итеп, бердәм булып, тату булып, шатланып яшәргә насыйп булсын безгә.
Йылдызлык фестивалендә катнашучылар өчен концерт репетицияда булып торды. Балалар чыгыш ясаганга тамашачылар да күп килгән иде. Концерттың тулы вариантын Мөслим телевидениесе да күрсәтәчәк. Римма Абзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Тыныч тормышта да яшь гомерләр өзелә. Сәбәбе игътибарсызлык, саксызлык. Узган ел Татарстанда юл транспорт фаҗигаләрендә 312 кеше һәлак булган, 4500 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алган. Мөслимдә юл хәрәкәте иминлеге буенча вазгыятьне Лилия Шәймиева өйрәнде. Чит илләрдә иминлек коешын шәхси иминлек максатында куллансалар, республика юлларында күпчелек даи хезмәткәрләреннән куркып кына эләктерәләр. Шулай булмаса, 72 райондашыбызга шушы төр хокук бузу буенча административ беркетмәләр төзелмәс иде. Безнең рейдларның максаты инде юл һәлакәтләрен районда киметү. Иң беренче инспекторлар иминлек коешларына тизлекне дөрес сайлау, шул ук инде страховой полюслар булуы тикшерү максат дип куела. Безнең бүгенге көнгә тикле ел башыннан йөзләп иминлек коешын такмаган чираклары теркәлде. Шуны да әйтергә кирәк, без күбесенчә водитель генә түгел, шул вакыттагы пассажирларны да административ җаваплылыкка тартабыз. Иминлек коешын шофер гына түгел, пассажир да эләктерергә тиеш булуын күпләр белеп бетерми ахры. Соклык коешын эләктермәгән 8 пассажирга да беркетмәләр төзелгән. Мен машинага утыргаштан һәр вакыт ремень тагып берим, үзем дә, иптәшем дә. Иминлек коешын эләктерү ул үзебезнең сәламәтлек өчен. Обязательно кирәк ремень тагып берү. Пассажирга да иң беренче шуны карыйм, пассажирны эләктерүне. Ул инстинкт ул хәзер, үзеннән үзләгә. Мин менә хәзерге вакытта вождениегә укыйм инде. Балаларга менә креслолар чыккач, удерживающий креслолар нык сөендем, тынычландым. Юл йөрү кагыйдәсе ул тормыш кагыйдәсе дип әйтергә кирәк. Юлда йөргәндә машина йөртүчеме син, пассажирмы, җәяүлеме, башкалар турында да уйларга кирәк. Бүгенге район юлларында механик характердагы 23 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Юлдагы аварияларның күбесенә шоферларның игътибарсызлыгы сәбәп. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Балалар да юл кагыйдәләрен өйрәнә. Кояшкай балалар бакчасында яшел ут бәйгесе узды. Бәйге иң яхшы тәрбияче һәм иң яхшы балалар бакчасы номинацияләрендә бәяләнде. Конкурска балалар бакчалары коллективлары һәм айрым тәрбиячеләр альбом материалларда туплап килгән иде. Бәйгедә 10 балалар бакчасы һәм 11 тәрбияченең эше каралды. Тәрбиячеләр балалар белән дәрес фрагментлары күрсәтте. Конкурс барышында балаларда кызыксындыру уяту, бирелгән материалларның оригиналлыгына югары бәя бирелде. Конкурсны үткәрү бик актуаль, чөнки бу проблема һаман да актуаль булып кала бирә. Әйткәнемчә инде балалар бакчаларында бик теләп катнашалар. Инде эшләрендә күргәнсездер аларның альбомнарында бик яхшы итеп алар әзерләнгәннәр. Дәүләт идарәсенә бик зур рәхмәт, чөнки безнең материаль техник базалар шулар ярдәмендә тулыландыра. Юл шатлары бар, светофорлар бар, мотор машиналар, велосипедлар алар безгә бүләк итә. Балаларга зур бүләк һәм зур шатлык алып киләләр алар. Рәхмәт аларга. Баланың иминлеге иң беренче урында икән онытмыйча эшләргә тиеш тәрбияче. Бәлкем шуңадыр балалар бакчасыннан алып мәктәпкәчә юлда дөрес йөрү кагыйдәләре эшчәнлекләре еш уздырыла. Яшел ут республик күләм конкурсының муниципаль этабында катнашабыз. Бүген балалар белән бунда Кояшкай балалар бакчасында ачык шөгыль күрсәтәбез. Балаларны юлларда хәвефсез йөрергә өйрәтәбез. Балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүдә инновацион методлар куллану дигән тема өстендә эшлим. Һәм инде без әлеге темага мультфильмнар төшерәбез, интерактив уеннар эшлибез һәм шушы уеннар ярдәмендә балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтәбез. Бәйге нәтиҗәләре буенча Кояшкай балалар бакчасыннан Эльвира Шәйхетдинова беренче урынны яулады. Икенче урында Күбәләк балалар бакчасыннан Лилия Закирова, Лейсән балалар бакчасы тәрбиячесе Алия Зиннурова өченче урынга лаек булды. Балалар бакчалары арасында беренчечлектә Күбәләк, Кояшкай һәм Лейсән балалар бакчалары. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгъриф темасын дәвам итеп, Мөслим гимназиясында ел укучы бәйгесенең финалы үтте. Әлеге бәйге район мәктәпләренең 4нче сыйныф укучылары арасында оештырыла. Балаларның белеме белән бер рәттән дәрестән тыш эшчәнлекләре дә исәпкә алына. Конкурста зона турында җиңү яулаган 4нче сыйныф укучылары катнашты. Укучылар төрле яклап сәләтләрен күрсәтте, белем һәм осталыклары буенча көч сынашты. Казанышларын туплаган портфолио тапшырдылар.
Жюри тарафынан алар алдан каралды. Конкурс үшін бик нык тырышырга кирәк, белем алырга, нык укырга кирәк. Мин бу бәйгегә бик тырышып әзерләндем. Мин бүген бүтән сәләтләремне күрсәттем һәм үземнең җиңүемә ышанам. Гомуми культура дәрәҗәсен, шәхси сыйфатларны, шөгыльләрне күрсәтү өчен укучыларга артистлык осталыкларында эшкә җигәргә туры килде. Укучылар яраткан дәресләренә реклама ясадылар, һөнәрләр буенча әзерләгән проект эшләрен якладылар, белем дәрәҗәсен күрсәттеләр. У нас есть сила таланта, артиста, поэта, певца, музыканта. Ел укучысы исеменә лаек балалар туган ягыбызның тарихы, аның истәлекле урыннары, мәдәнияте, үсеше турындагы мәгълүматларны белергә, мәшһүр кешеләре турында хәбәрдар булырга тиеш. Мондый белемне укучылар тәрбия сәгатьләрендә, дәрестән тыш чараларда ала. Бирим өстәмә әзерлекне, тормышта актив булуны, туган җиреңне ихластан яратуны да таләп итә. Ел укучысы муниципаль бәйгесе инде ул традицияга әверелгән бәйгеләрнең берсе булып тора. 10 финалист, 10 укучы төрле мәктәпләрдән үзләренең көчләрен сынашачаклар. Истә калдыру сәләте, грамоталылыкта сыналды бу конкурста. Блиц турнирда укучыларга белемнәрен тиз арада күрсәтү шарты куелды. Конкурста катнашыр өчен укучы иң беренче белемле булырга, төпле белемле булырга тиеш. Яңадан инде ул һәр яклап кызыксынучан булырга. Һәм әлбәттә инде аның һәм укуда, һәм башка юнәлешләрдә зур уңышлары булуы шарт. Ел укучысы исемен йөртү укучыдан зур җаваплылык сорый. Быел ел укучысы исеменә Мөслим лицее укучысы Зәмирә Мирзаханова лаек булды. Билназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Аркадий Гайдарның Тимуриева команда повестен өлкән буын хәтерлидер. Фронтови гаиләләренә ярдәм итүче егет турында әсәр. Тимур образына сокланып, картларга, ялгыз хатын-кызларга ярдәм итүче яшүсмерләр күп була ул чорда. Тимурчылык хәрәкәтенең тарихы шулай башлана. Тимурчы дип йөртелмәсәләр дә, өлкәннәргә ярдәм итүчеләр бүген дә бар. Элек Тимурчылар хәрәкәте эшли һәм өлкәннәргә ярдәм итә иде. Бүген дә бар ул. Волонтерлар дип йөртәләр аларны. Балалар, яшьләр өлкәннәргә, мөмкинлекләре чикле гражданнарга ярдәм итәргә ашыга. Лицейда 5 класстан алып 8 класска кадәр укучылар инде безнең өлкәннәргә тимурчылыкка йөриләр. Атнаның инде бер көнендә алар үзләре бик теләп дәресләрдән соң өлкәннәргә барып ярдәм итәләр. Күпчелек мәгариф ветераннарына йөрибез һәм инде балалары бик еракта яшәгән яда булмаса гел ялгыз булган өлкәннәргә барып ярдәм итәбез. Быел кар күп яуды, өлкәннәр балаларның кар чистартуына сөенеп бетә алмый. Әби-бабайлар өчен кар чистарту шактый мәшәкать тудырырга мөмкин, ә яшүсмерләр өчен ул ярты сәгатьлек эш. Без 6 класстан бирле Розалия апага кунакка йөрибез, ярдәм итәбез. Шу бутыбыз, ишек алдын сибрәбез, кар кырыйбыз. Аннары без өстәл артында чәй эчәбез, сөйләшеп утырабыз. Розалия апа ялгыз яши, шәфлык итүче балаларны көтеп ала. Укучылар ялындырып тормый, карын да чистарта, башка эшләрдә дә булыша. Күмәкләшеп эшләгәннән соң бергәләп чәй эчүләре дә рәхәт ди мәгариф ветераны. Мөслим лицее үзегенә дә унлап өлкән кешегә ярдәм итә. Без инде 3нче ел эшләшәбез. Алар кулларыннан килгән хәтле йорт эшләрендә ярдәм итәргә тырышалар. Кыш көне инде кар көриләр, җәй көне бакчаны чистарталар. Өлкән яшьтәге пенсионер ветеран укытучыларга һәм барлык өлкән яшьтәге кешеләргә шулай итеп ярдәм иткән һәм тимурчылык хәрәкәтен югалтмыйча шулай итеп алып барган өчен бик зур рәхмәт һәм барлык мәктәп эшчеләренә бик зур рәхмәт. Шулай итеп безне онытмаган өчен укучылар килгәч инде йөрәкләр җилкенеп китә, мәктәпне сагына башлыйбыз. Волонтерлык кебек хәрәкәтләр яшүсмерләрне берләштерә, өлкәннәргә хөрмәт белән карарга һәм җаваплылыкка өйрәтә, игелек кылырга өйрәнгәннәр, әлеге гамәлне яшәү рәвеше итә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр арасында актив тормыш алып баручылар күп, шуны истә тотып, район ветераннар советы конкурс игълан иткән иде. Конкурста өлкәннәр кул эшләре белән катнашты. Бәйге Россия ветераннар оешмасына 35 ел тулу уңаеннан оештырылды. Шул хакта алдагы сюжетта. Конкурска алмаз мозаикасы, чигү, бәйләү, агач эшләнмәләре, декоратив флористика буенча кул эшләре кабул ителде. Рәсем, сынлы сәнгать белән шөгыльләнүчеләр, бижутерия ясаучылар да бар. Курчаклар ясаучы, тукыма кисәкләреннән тегүче райондашларыбыз да кул эшләре белән бүлеште. Монда инде төрле кул эшләнмәләре белән шөгыльләнүчеләр катнаша.
Олар 10 номинацияда уздырылалар. 49 кішінің іші қабыл етілді. Мұнда түрлі ішлемелер бар, түрлі қол ішлемелер бар. Оғаштан ішленген әйберлер, шегеп ішленген әйберлер, бейләп ішленген әйберлер, шәшәклер. Bundan бик көп түрлі. Бәйгегә төрле номинациялар буенча 49 эш кабул ителде. Мәдәният йортында кул эшләреннән күргәзмә әзерләнгән иде. Кул эшләре белән район җитәкчелеге дә танышты. Мондай материалларны җыйдым мин, ничек дип әйтим инде. Менә үземә яраклар ниләрне җыеп, бу эшләрләрнең бөтенсендә буяп, нитеп эшләдем инде. Ну, кыш көне бит эшләнде. Бу конкурс дигән эшләдем дә мин аны бер айга сузылды инде. Мин бу алмазный вышивка белән 1-2 ел ярым тирәсе шөгыльләнәм. Күңелләрем тынычлана, нервлар урынына утыра. Ну, күзгә авырырак, минем бер күзем күрмәй. Башагында 2 кат күзлектә киеп эшлим инде мин аларны. Буларны картиналарны ясау, менә ничектер җан тынычлыгы бирә миңа. Марс Тимергалиев кул эшләре белән лаеклы ялга чыккач шөгыльләнә башлаган. Марс абый хуҗалык өчен кирәк яраклар ясый. Агач белән инде мин шактый вакытлар шөгыльләнә торган менә лаеклы ялга чыккач вакыт күп инде. Менә шушындай тормышта кирәк булган әйберләр ясый башладым инде. Үзенә аңа инде станок кирәк, материал кирәк. Аларны инде алдан булдыру шарт. Бәйгенең җиңүчеләре Шәй табыны артында хөрмәтләнде. Кул эшләрен тәкъдим итүчеләрнең һәр кайсына истәлек бүләкләре тапшырылды. Җиңүчеләр 9 номинациядә билгеләнде һәм дипломнар белән бүләкләнде. Аларның кул эшләре республика бәйгесенә дә җибәреләчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Театр ул тормыш, театр ул яшәеш. Шул исемдәге район фестиваленә йомгак ясалды. Фестиваль ел сайын үткәрелә, иң уңышлы дип табылган спектакльләр финал турына уза. Бу атнада фестивальнең бүләкләү тантанасы булды. Акыплар араларны үзегез диде. Сан казап күрше фәхи пужыман назык Африка башлап мәмәтлиндә. Фестивальнең финалына 6 театр коллективы үтте. Аларның өчесе халык театрлары. Бу атнадалар 6-сы да бер көнне сәхнәгә чыкты һәм һәр кайсы үзләре сайлаган әсәрдән үзек тәкъдим итте. Күпчелек театр коллективлары комедиягә өстенлек биргән, үзешчәннәр юморны үтемле һәм җылы итеп җиткерә белделәр. Biz инде Зөлфәт Хәкимнең 2нче ел спектаклен куябыз. Башта инде куяр алдыннан барсында инде авторлар белән сөйләшәм мин, алардан киңәш алам. Менә ничә еллар буе шушы коллектив белән эшлибез. Әгәр дә инде җитмәсә, рольләребез җитмәсә, автор белән роль сойлап, кирдән спектакль ясыйбыз. Именно шушы кешене кертер өчен. Безгә бу образлар бик ныгышы икебезгә дә. Без әсәрне укыгач та шушы образларга гашык булдык икебездән. Сәхнәдә икебез булган өлешләрдә инде biz anda юрган белән капланып гел көлешәбез инде шунда сәхнә уртасында. Күңелебез белән күңелдән уйныйбыз, рәхәт яратып уйныйбыз, бәлки шактан сәхнәдә катнашабыз. Метрей халык театры Айгөл Әхмәтгалиеваның күз нурларым драматик хикәясен сәхнәләштергән иде. Коллектив кыска гына эпизодлар белән әсәрнең эчтәлеген тулысынча ачты. Бу спектакль дип әйтелгән нәрсә белән күңелгә безнең ошады. Хәзерге дөньяда булган бик актуаль проблемалар күтәрелә. Һәм шушы спектакльдән мин үземә нәрсә алдым. Менә шулай тормышның мәшәкатьләренә ияреп, тормышның дулкынына ияреп, кайчагында яшәргә онытабыз дисәк тә була. Радилә Хәбибуллина һәм Фәүзәрия Бәдретдинова иң яхшы хатын-кыз роли номинациясендә бүләкләнделәр. Иң яхшы ир-ат ролен башкаручылар булып Илнур Кәримов һәм Владимир Канонов билгеләнде. Дебют номинациясендә Илназ Мурзаханов бүләкләнде. Концертта караганда спектакль куюлары күңелле, аны күңелне әйләндереп чыгара инде. Менә чын күңел белән уйныйбыз аны. Без анда үзелгән йөземнәрне дә куйдык инде. Без анда әни кирәк дигән театрлаштырдык сәхнәне әсәрләрне инде. Зәрәм күңелле. Шакырсыннар гына барабыз. Менә мин бүген дә эштән генә кайттым агроматчыдан. Прямо эштән килдем, монда җыуындым да зәкне киенеп катнашам дидем. Әйтәм, барабыз катнашам дигәч катнашам дидем. Театр коллективларының һәр кайсына диплом һәм ноутбук алу өчен сертификат тапшырылды. Мөслим халык театрында бу көннәрдә яңа спектакль әзерли. Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәлен мөслимлеләр март башында күрә алачак. Бүген репетициялар бара. Мин әйтәм, шундый зур хыялым бар иде, Фаязов. Әйтәгез әле, әйтәм, Зәңгәршәлне куеп карыйк. Иде мин дә кызыгам, шулай итеп без уйлаштык та,
Uyladıq indi bizim güçlü vokalistlarımız var yaşlar orasında. Rəxətlənib Bulatını, Meysərəni, birirlik obrazlarını tudururluq yaşlarımız var. Bik güçlü oynarday yigitlərimiz var. Mənə şu mədəniyyət bölümündə işləvişi, həm gümümən avul klublarında işləvişi, muzika məktəbində işləvişi yigit qızlarımız bik güçlü. Зәңгәршәл театр сөюче райондашларыбыз өчен тагын бер бүләк булачак. Мөслим халык театрына уңышлар телибез. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.